Ey şair, bilsen de, nindi senin kadrin büyük. Sen Xudanın ilşisi, hem jırların vahiy kibik. Bu tuğan jerde qorangıtın hüküm sürgen. Sen gül juatıp jırlıysan, ol Tanrının kub bendesin. Jır bilen yaktırtasın sonsuz köngüllerini şair. Jırlıysan da özgeliysin. Tüngü kuvvet perdesin. Ol şair yazmışın, peygamber yazmışına tingley. Şairlikni ulug, izgi iş dep sanay. Әдәби хәзинә тапшыруының бүгенге чыгарылышы шагыйрь, драматург, тәрҗемәче һәм җәмәгать эшлеклесе Сәгыйть Сүнчәләйгә багышлана. Сәгыйть Сүнчәләй 1889 елның 14 августында, кайбер чыганакларда 1888 елның 25 декабрендә элеккеге Саратов губернасы, хәзерге Ульяновск өлкәсе Иске Кулатка районы Иске Мастяк авылында туа. 1891 елда аларның гаиләсе Әстерхан шәһәренә күчеп китә. Ул шунда үсә, Ваххабия мәдрәсәсендә белем ала. 1906 елда Казанга килә, Халидия мәдрәсәсенә укырга керә. 1908 елда учительская школада имтихан тота. 1909 елдан 1915 елларга кадәр Пермь губернасының Сараш авылындагы земство мәктәбендә укыта. Иҗат эшчәнлеген дә биредә башлый. Казан, Оренбург, Әстерхан вакытлы матбугатында үзенең әсәрләрен бастыра. 1915 елдан Уфа шәһәре китапханәсендә татар китаплары бүлеген җитәкли. 1919 елда партияга керә. 1926 елга кадәр ул төрле вазифаларда. Уфа сәнгать музее мөдире, театр сәнгате техникумы җитәкчесе, РСФСР милләтләр эше буенча халык комиссариатының Кырымдагы вәкиле, Мәскәүдә чит ил эшләре буенча халык комиссариаты хезмәткәре, Сүрия һәм Төркиядә совет илчелегендә тәрҗемәче. Репрессия чоры корбаны. Яз, кояш, күркәм заман бу. Бу заман безнең заман. Без кояшның балалары. Күңелебездә нур, иман. 1905-1907 елгы инкыйлаб чорында Сүнчәләй демократик хәрәкәтләргә якынлаша. Абыйсы Шәриф белән татар теленә тәрҗемә итеп, гектографта революцион эчтәлекле прокламацияләр, сул фикерле брошюралар таратуда катнаша. Октябрь революциясен шатланып каршы ала. Инсаният тарихының иң мөкаддәс бер таңы дип кабул итә. Марсельеза, Матәм маршын һәм интернационал җырларын русчадан татарчага тәрҗемә итә. Сәгыйть Сүнчәләй иҗатының зур өлешен тәрҗемә һәм ияреп язылган әсәрләр алып тора. Әдип рус, украин, көнбатыш Европа әдипләре иҗатларына мөрәҗәгать итә. Байронның Шильон мәхбүсе поэмасын, Гейненың Әл-Мансур трагедиясын, Пушкинның Коръән тәгълидләрен тәрҗемә итә. Аларны татар тормышына яраклаштырып, көнчыгыш романтизмы өчен хас булган сүрәтләр белән баетып бирә. Дөньяда җилләр кайчан тормыш кимәмне аудара, шул вакыт гомремне тик ялгыз өмөтем коткара. Сәгыйть Сүнчәләй романтик карашлы шагыйрь. Ул кешенең рухи азатлыгын, эчке иреген зурлый. Илдә барган вакыйгаларны тасвирлар өчен табигать күренешләренә мөрәҗәгать итә. Кара болыт сүрәтен якты образларга, кояш, таң, яз фасылына каршы куя. Төн буе авыл буенда моңлы гармун уйныйлар. Канлы сугышка алынганнар моңаеп җырлыйлар. Иләрендә йокылый алмый, кайгыга түзми ятим әнкәләр, кызлар, хатыннар кайгырышып елыйлар. Яшь балалар кайгысыз, рәхәттә җәелешеп йоклыйлар. Күчтәнәч абый алып кайтыр әле дип уйлыйлар. Тешләрендә
ак күмәш, конфет, крендель, айбагар, әммә зурларның күңелендә кайгылы газаплар. Таң ата. Ах, сыңгы таң, актыккы күрекле ил таңы. Иртәдән үк сугышка каргады хак дөньяны. Ямле илләрдән, туганнардан газиз баш айрыла. Гармон уйныйлар, елыйлар, җырлыйлар, күңелем тула. Йоклый алмыйм, ут сулыйм, хәсрәткә бирелеп утырам, йоклый алмыйм. Дөнья гамен, ил гамен мин кайгырам. Рәхәтемнең рәхәте юк. Күкрәгемдә ут, янам. Бәргәлим язмаларымны, өстәлемә капланам. Сәгыйть Сүнчәләй үзен лирик шагыйрь итеп таныта. Аның лирик герое бәхеткә, иреккә омтыла. Яктылыкка, матур киләчәккә гашыйк шагыйрь кайчанда булса якты кояш чыгачагына ышана, түземсезлек белән таң атуын көтә. Таң образына ул еш мөрәҗәгать итә. Таң көтәм, ямле, рәхәт төн, күңелле. Мин тәрәзәдән карыйм, төрле уйлар уйлыймын мин. Авыр уйлар уйламыйм. Киң яланнардан чирәмнәр хуш исе аңкый килә. Әллә кайлардан курай тавышы моңаеп ишетелә. Күркәм авыл йоклый әкрен, йоклый рәхмәтле ялан. Талды рухым, тынды күңелем бар фәнәдән, шау-шуда. Тәмле яфраклар, чәчәкләр хуш иссен исним. Эчәм, йокламыйм, җаным рәхәттә. Шатланып алттан көтәм. Әй авыл, һәрбер җирең, һәрбер төшең, һәр байлыгың барсы да күп күңелемә изге, якын кардәш булыр. Һәммәсен сагыныр, онытмас, китсә дә читкә улым. Сәгыйть Сүнчәләй туган авылыннан бик кечкенә чагында ук китсә дә, аны онытмый. Шагыйрь иске мәстәккә кайтып йөргән дигән фаразлар да бар. Туган ягының гүзәл табигате аны иҗатка рухландыргандыр. Авыл, туган як, туган ил турындагы шигырьләре бәлки шул сәфәрләре нәтиҗәсендә тугандыр. Ах, туган моңлы авыл, китмәс күңелдән күренешең. Кайгы, михнәт җырлый-җырлый шаулаган моңлы кышың. Язгы эссе көндә яуган ул сәрен яңгырларың. Ям-яшел хәтфә кебек киң-киң учымлы кырларың. Ярдагы ша чишмәнең серле агымлы уйнавы. Ул күңлеңнең тын гына йоклап, борынны уйлавы. Ул бабайлардан калып килгән бәхет урманнарың. Ул бабайлар таптаган сукмакларың, тәхтең тавың. Шул җыенда бәйгедә ул яшьләреңнең шатлыгы. Ул сиңа әйтим, кызларыңның күңеле, йомшаклыгы. Ул аларның йөзләренә балкыган ямҗан яме. Ул аларның язгы, иркен, яшь мәхәббәт бәйрәме. Әй авыл, һәрбер җирең, һәрбер төшең, һәр байлыгың, һәр балаңның тормышы, ач кошларың, һәр бар югың, барсы да күп күңелемә изге, якын кардәш булыр. Һәммәсен сагыныр, онытмас, китсә дә читкә улың. Айрылганда гына туган илдән сөеп киттем сылу тайымны. Кемгә генә сөйлим дускайларым күңелдәге каты кайгыны. Таң алдыннан чыктым туган илдән, газиз анам үпте күземне. Әллә һаман истә әнкәй генә, балакаем дигән сүзеңне. Чит илләрдә кайгым, сагышларым саргайттылар күркәм йөземне. Күрергә генә насыйп микән миңа тагы да газиз туган илемне. Иске мәстәктә шагыйрьнең туган нигезе сакланмаган. Сәгыйть Сүнчәләйгә туган тиешле бер кардәшләренең йорты авыл уртасында мәгърур гына утыра. Авыл халкы аны Сүнчәләй йорты дип йөртә. Кем белә, бәлки шагыйрь монда кунак булгандыр. Тәрәзләреннән урамны, авыл халкын күзәткәндер. Киләчәктә бу бинада туган якны өйрәнү музее оештырырга уйлыйлар. Сәгыйть Сүнчәләйгә багышланган бүлектә урын алыр дип көтелә. Бу изге эшләрнең башында иске мәстәк мәктәбе укытучылары тора. Яшь буын үзләреннән чыккан шәхесләрне белеп үссен өчен алар бар тырышлыкларын куялар. Безнең балалар туган телендә, туган ил турында шигырьләр бик күп яраталар. Шулай ук Сәгыйть Сүнчәләйнең шигырьләрен дә укырга яраталар.
Алар бит берче сорыйлар бездән. Апа, бу шигырьләрне инде Сәгыйть Сүнчеләй безнең туган ил турындамы язган? Без инде әйе дип әйтәбез балалар. Сәгыйть Сүнчеләй бик Иске Мастяк авылында яшәсә дә, Иске Мастякны һәр вакытта шигырьләрендә искә төшергән дип әйтәбез. 2013 елда авылның 300 еллыгында минем кызым проект белән катнашты. Аның темасы Сүнчеләрнең нәсел шәҗәрәсе иде, ул анда җиңеп чыкты. Укучылар өйрәнгән, башкарган эшләр мәктәп музеенда кадерләп саклана. Югары сыйныф укучылары Сәгыйть Сүнчеләйнең тормыш юлын, иҗатын яктырткан стенд эшләп куйганнар. Ул мәктәп диварын бизи. Анда шагыйрьнең шактый фотосурәтләре урын алган. Әдипнең бер туган абыйсы Шәриф Сүнчеләйнең гаиләсе белән төшкән фотосы да бар. Шәриф тә татар дөньясында билгеле шәхес, педагог, журналист, җәмәгать эшлеклесе. Энесенә аның рухи йогынтысы зур булган. Программа буенча Сәгыйть Сүнчеләйнең иҗатын өйрәнгәндә без балалар белән анарга анализ ясыйбыз, аеруча игътибар итәбез аның безнең якташ шагыйрь икәнлеген. Шигырьләренә анализ ясаганда һәр вакытта да игътибар итәбез җирле сүзләргә, диалект сүзләренә, кайсылары очрый иҗатында. Әтәч уянгач иртәнчәк дигән сүзләре мәсәлән бер шигырендә аның авыл турында язылганда. Аннан соң йөзлек сүзе. Бу сүздә безнең диалектка керә торган сүз. Сәгыйть Сүнчеләйнең иҗатына ул шәхес буларак кем булган, нинди әсәрләр язган иҗаты турында тукталабыз, Габдулла Тукайны өйрәнгәндә. Балалар әлбәттә инде моны ишеткәч, безнең якташ шагыйрь икәнлеген ишеткәч, Тукайга да якынайган шикелле булалар. Безнең якларда яшәгән диеп, Тукайның дусты булган диеп, аеруча инде аларда горурлык хисе уяна. Шагыйрьләрнең иҗатына карап инде горурланып кына калмыйлар, үзләренең каләмнәрендә тибрәтәләр. Район газетасында һәм өлкә газетасында да безнең укучыларыбызның иҗатлары сирәк булса да күренә. Ульяновск өлкәсе халкы үзеннән чыккан шәхесләрне олылый, кадерли белә. Аларга багышлап музейлар ача, һәйкәлләр сала. Иске Кулатка бистәсендә дә Сәгыйть Сүнчеләй шәхесе белән кызыксыналар, эшчәнлеген өйрәнәләр. Халык үзенең сөекле улын онытмый. Сәгыйть Сүнчеләй безнең горурлыгыбыз. Гомумән Кулатка ягы күренекле шәхесләргә бик бай. Бездә бик күп шагыйрьләр, язучылар, төрле фән эшлеклеләре. Һәм без үзебезнең дәресләребездә сыйныфтан тыш чараларда менә үзебезнең күренекле язучыларыбызның иҗаты белән укучыларны таныштырырга тырышабыз инде. Һәм алар Сәгыйть Сүнчеләйнең иҗаты белән дә таныш. Аның тәэсирендә безнең укучыларыбыз да шигырьләр язып карыйлар. Һәм без ул шигырьләрне үзебездә чыгып килә торган Көмәкөч газетасында чыгарабыз. Әй күңелле иртәнчек, чыксаң рәхәт һавага. Кушлар сайрый, кояш балкый, чылтырап сулар ага. Яңгыр ява шыбырдап, гөл чәчәкләр ярала. Язгы җылы җилләр белән тәмле хуш ис тарала. Ерак-ерак җирләрдән безгә күркәм яз килде. Бар җанлыклар, үсемлекләр яз килгәнгә кинәнде. Кушлар, кортлар, чишмәләр уйный, җырлый, серләшә. Әй күркәм яз, нурлы яз, хуш килдең син, күп яшә. Сәгыйть Сүнчеләй балалар өчен дә иҗат итә. Ул табигать хозурлыгына соклана. Ел фасыллары һәр кайсы үзенчә матур. Табигать төрле төсләргә керә. Аның бу шигырьләре матурлыкны тоя белергә, гүзәллекне күзәтә белергә өйрәтәләр. Әкрен-әкрен таң ата, ялкау гына ай бата, кычкырынып әтәчләр эшчәннәрне уята. Көтү китә моңрашып, халык китә басуга, кызыл нурларын чәчеп, елмайып кояш чыга. Әй, ямлы җәйге көн, ям-яшел урман тора, нурлы йөзен балкытып, күктән кояш яктыра. Сайры кошлар һавада, киң тугайлар өстендә, зәңгәр чәчкә тирбәлә, ямлы арыш içinde. Уйласам сезнең Казанны, мин юаным азгына. Кыш буе иң көткәнем нурлы сәфәрле яз гына. Ох, Казанда нинди күп чын дусларым. Анда ярым, анда ям. Сагына шуңар ямлы Казанны гел җаным. Тукайга язылган хаттан. Тукай белән танышу Сүнчеләйгә зур йогынты ясаган. Аларның берничә мәртәбә очрашулары, ике арада хатлар йөрүе мәгълүм.
Сәгыйть Сүнчәләй Тукайдан 12ләп хат ала. Бөек шагыйрь Сүнчәләйгә якын итеп «Брадәр» дип эндәшә. Язган шигырьләрен анализлап һәм ничегрәк язарга кирәклек турында киңәшләр бирә. Тәнкыйть сүзләрдә әйтә. Сәгыйть Сүнчәләй истәлекләреннән күренгәнчә, алар Тукай белән Болгар номерларының 40-нчы бүлмәсендә күп вакытларын сөйләшеп уздыралар. Тукайның фәкыйрь генә, күңелле генә бүлмәсендә үткәргән күңелле, рәхәт, сабыр сәгатьләрне, кичләрне, төннәрне гомеремә онытмам. Чөнки Тукай белән без әллә ничек килешә идек. Күп кеше белән тыныша алмаган Тукай белән без иптәш идек. Күп вакытларны икәү генә үткәрә идек. Ул үзе утырышырга, сөйләшергә һәм тик торырга гаять интересный иде. Ул миңа әллә ник бик снисходительный иде. Кичләрдә мине җибәрми, төнгә калдыра, хәтта кундыра да иде. Тагы бер сәгать, тагы бер генә сәгать Сәгыйть дип мине туктата иде. Төннәрдә күбесенчә сөйләшми, выкылдамый утыра идек. Тик утыра идек. Сөйләшмик ди торган иде. Я җырлый иде. Йокларга уйлагач, миңа урындыклардан бик үк йомшак булмаса да карават ясый идек. Ул миңа баш аска дип иске пальтосын бирә иде. Шәмне сүндерә идек тә, булса ягъни, булмаса шәмсез караңгыда 2 сәгать утырга идек. Ята идек. Тукай миннән әкиятләр, анекдотлар сөйләтмәкче була. Ямишәрчә сөйләшә идек. Мин әкият сөйли башласам, мәрхүм өнсез-нисез рәхәтләнеп, әллә нинди тормышларны, үлемне, каберне аңдырып, әкрен генә серле вә тәмле төш шикелле йокыга талган була иде инде. Мин шуннан соң таң атканчы һич йоклый алмый идем. Күзләремә йокы керми, күңелемә авыр була иде. Һәм мин әллә ниләр уйлап Тукай йокысын, заводлар шау-шуын тыңлап тик ята идем, дип яза Сәгыйть Сүнчәләй истәлекләрендә. Әдип Тукайның үлемен бик авыр кичерә. Бу фаҗига милләт өчен зур югалту икәнлеген беренчеләрдән булып аңлый. Аңа багышлап шигырьләр иҗат итә. Тукайны пәйгамбәргә тиңли. Алдан күрүче, башкаларга юл күрсәтүче ди. Шагыйрьне югалту ачысын үзәк өзгеч итеп тасвирлый. Олы хөрмәт, эчкерсез ярату хисләре белән искә ала. Йоклый безнең тәхте пай, ямьле Казан. Йоклый мәсҗидләр, Сөембикә, Кабан. Тәхте пайның йоклый һәр баг бостаны. Йоклый хәсрәтле шәһәр каберстаны. Йокламый бер рух, газиз рух бу кичә. Ул оча, аннан үтә, моннан китә. Ул Казан өстендә гел җырлап оча. Киң хыял берлә Казанын ул коча. Кич сайын сагына Казанын изге җан. Җырлый алды. Ах, Казан, ямьле Казан. Җырлый мискинем хәсрәтләнә. Энҗе яшьләр күзләрендә әйләнә. Мин кая барсам да изге уйларымны ташламам. Сез дә туган халкыбызга якты нурлар эзләгез. Сәгыйть Сүнчәләй бик музыкаль кеше булган. Ул оста итеп скрипкада, мандолинада уйнаган, көйләр иҗат иткән. Шигырь язудан тыш пьесалар да язган. Ничек, ни уйларда, ни хәлләрдә яшисез? Мин бит бүтән дөньядан кебек. Бер нәрсәдән хәбәр юк. Безнең хәлләр начар. Без ач, без фәкыйр. Без дөньядан аерым яшибез. Иҗатыгыз, сәнгатыгыз. Kimgə kирәк ул иҗат? Kimgə кирәк ул сәнгать? Татар театрына йөрүче. Байлар, муллалар кош. Нур ягар җирдә галәмгә. Без адаштык үзебез. Безне зәлмәт сарды. Алда күрми һич нур күзебез. Өмметебез сүнә, җиһандар ага. Сез бит шушындый караңгы вакытында сәнгать юлында көрәшчеләр, батырлар, көрәшчеләр ничек туганны беләсездер бит инде. Шушындый караңгы вакытта көрәшче туа да шуныга. Сез ач, мохтаҗ яшисез. Революционерлар төрмәдә ята. Каторгаларга җибәрелә. Без
Революционерлар белән тиңләшәлмибез. Ничек инде? Алар адәм балаларны золымнан, кыллыктан коткару юлында көрәшсәләр, сез халыкка культура бирәсез. Ул нәрсә? Ул бит зур эш, ул бит фидаилек. Мин нәрсәгәдер ышанам. Без тарихка калырлык бер нәрсәне тудыра алмасак та, киләчәк заман бәхете өчен фундамент булырбыз. Шулай уйлыйм, егетләр. Әйтегез сүзегезне, туташ. Сезнең сүзләрегез мине рухландыра. Без татар театры өчен көрәш юлында бар нәрсәдән, рәхәттән дә, бәхеттән дә мәхрүм булып яшибез. Ләкин мин ышанам, килер шундый заман, үтәр айлар, үтәр еллар, безнең эшебезне тәкъдир итәрләр. Безне татар сәнгате юлында татар сәнгатен тудыручы дип әйтерләр. Мин ышанам, безгә шуннан да зуррак бәхет булырмы? Син бер Ульяновск төбәгендә туган, үскән һәм яшәгән шәхесләрне җыюшын без инде күптәннән дәвам итәбез. Менә узган елны без үзебезнең якташларыбыз Сахап Урайский, Ибраһим Нуруллинның гаиләләре белән, аларның балалары, туганнары белән очрашып, аларның шәхси әйберләрен шушы музейда булдырдык. Бүгенге көндә инде менә бу татар мәдәният үзәге хезмәткәрләре танылган якташыбыз Гапла Тукайның якын дусты, Кулат краенда туып үскән Сәгыйть Сүнчәләйнең туганнарын эзләү, аның шәхси әйберләрен эзләү белән мәшгульбез. Менә бүгенге көндә безнең шушы музей экспонатлары арасында менә бер фоторәсем бар. Ул фоторәсемне безгә профессор Ибраһим ага Нуруллинның гаиләсе бүләк итте. Сәгыйть Сүнчәләйнең фоторәсеменең төп нөсхәсе куелган монда һәм аның турында язмалар. Сәгыйть Сүнчәләй мәхәббәтнең тирән, олы хис булуына сызыклый. Аның өчен мәхәббәт яшәү мәгънәсе, кешенең тормышын бизәүче, аны зур эшләргә рухландыручы сихри көчтә. Нурлы йөз балкып тора. Ул уйлана. Нәкъ шымырт, күзләр кара, уттай яна. Уйга калса, күкрәге дулкынлана. Тәмле-тәмле елмая, я моңлана. Һәр сөйгәнне ул сөя, ялкынлана. Күп вакытта дәртле күңеле алдана, яки ялгыш сөймәгәнгә ялгана. Шунда кайнар яшьләре еш-еш тама. Ул мәхәббәт патшасы, моңсулана. Җирдә күп хәсрәт, җафа тагылама. Кыяш күрмим, кыяш бакмый, хафалы бүлмәмә һич. Зәгыйф лампым зыясында язам хәсрәтләрем һәр кич. Хыялларым еракта. Мин бу илдә. Ялкын уйларым, куаныч юк вә дуслар юк. Леферди шәглә күк җаным. Хаят килде. Килә алмыйм мин. Килә алмыйм, шатлана алмыйм мин. Яшим ялгыз. Яза алмыйм да, сөя алмыйм. Яр таба алмыйм мин. Ятам мин. Сабыр итә алмыйм. Төн буе уйлар белән киенәм. Яшим рәя белән. Төштә кайчан сөям, кайчан сөйнәм. Шагыйрь сүзе, сүзе төсле. Сүзен тыңлауга вөҗдан көчле. Шагыйрьнең кадере зур, тик гомере кыска. Ничек сандуга шиша, тормый кышта. Фаҗигале 37 елларда Сәгыйть Сүнчәләй өстендә кара болытлар куера башлый. Аны Солтангалиевчелектә гаеплиләр. Иҗатына кара тамга сугыла. Хаксызга кулга алалар. Шагыйрь төрмәләрдә изәчегә. Ләкин шул авыр елларда да ул төшенкелеккә бирелми. Иреккә чыгу өмете белән яши. Хаклыкның җиңәчәгенә, якты, матур тормыш киләчәгенә ышана. Сәгыйть Сүнчәләй исеме һәм аның әдәби мирасы озак еллар буе халыктан яшерелеп килә. 1956 елда аның исеме өлеше аклана. Әсәрләре бер кадәр халыкка кире кайтарыла. Ләкин аның әдәби мирасы әле җитәрлек дәрәҗәдә өйрәнелмәгән. Күп көтелгән чак җитәр, шиксез җитәр. Артка шикмәс милләтем, алга китәр. Таң атар,
Нурлы кояш балкып чыгар. Яхшы тормыш җилләре илдә исәр. Гомерен халкының мәдәниятен, сәнгатен үстерүгә багышлаган Сәгыйть Сүнчәләй милләтенең киләчәген якты итеп күргән. Фаҗигале елларда да ышанычын югалтмаган. Аның хыялларын тормышка ашыру яшь буынның изге бурычы.